Исәннәрмесез, хөрмәтле моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Без сезнең белән бүген иң зур санлы, иң көчле дәүләтле булган төрки халык турында сөйләшәбез. Аларның уен коралларын булырбыз. Нинди халык иң зур һәм иң көчле, иң күп санлы ул Төркия дәүләте. Әйдәгез бераз мәгълүмат тыңлап китик. Төркия рәсми атамасы Төркия Җөмһүрияте. Европа һәм Азиядә урнашкан дәүләт. 1920 еллар башында Госман империясе таркалу нәтиҗәсендә барлыкка килә. Бу дәүләт Төркиянең күпчелек территориясе Кече Азиядә урнашкан. Кече Азиядә аның 97% гәүдәсе шушы илнең урнашкан. 3% нибары 3% урнашкан Европа ягында. Көнчыгышта Төркия, Гөрҗистан, Әрмәнстан, Нахчыван автономиясе һәм Иран белән чиктәш. Көньякта Гыйрак һәм Сурия, көнбатышта Греция һәм Болгария дәүләтләре белән чиктәш Төркия иле. Төркия 4 диңгез тарафыннан юыла. Кара диңгез, Урта диңгез, Эге диңгезе һәм Мәрмәр диңгезе. Сезнең күбегезнең булганыгыз бардыр шушы диңгезләрдә. Инде иң зур халык булган шәһәр Төркиядә ул Истанбул шәһәре. Гомумән Төркиядә 85 миллион кеше яши һәм Төркиядә без беләбез иң күп санлы дин ул ислам дине. 99% кеше анда суннитлар. Гомумән тарихына килгәндә Төркия илнең тарихы бик тирән һәм бик катлаулы. Гомумән бу илне илгә нигез салалар Оғыз төрки кабиләләре нигез салалар. Шуңа күрә аларның телләре дә Оғыз семьясына, гаиләсенә керә. Инде бу елны икенче тапкыр Анталия каласында халыкара төрки халыкларының фестивале узды ноябрь башында. Инде Татарстаннан да бу елны вәкилләр булды. Бездә риваят этнотөркеме белән шушы фестивальгә бардык һәм инде үзебезнең мәдәниятне күрсәттек, горурландык, башка төрки халыкларга күз салдык. Күп кенә уен кораллары белән таныштык, мәдәният белән таныштык. Менә шуның белән бүлешеп китәсем килә. Assalamu alaikum gaziz milletdaşlarım. Biz Antalya'da, Türkiye'de ikinci Uluslararası Yörük Türkmen Festivali'nde, Halkara Türkiye Halklar Festivali'nde kazanılan komite. Kazan'dan, Kırgızistan'dan sakallı dedelerimizi eli aş, eli... Biz bugün iң көчле, иң тирән тарихлы уен коралы турында сөйләшәбез. Ул да булса барабан. Төрекләрдә барабан төрлечә аталып йөртелә, төрлеләре бар. Инде иң киң таралганнарның берсе ул давыл. 2 мембраналы, 2 яклы бәрмә уен кораллары. Тавышы искиткеч каты, көчле, юкка гына әйтәләр, эше бу буш, тавышы дөньяга сыймый дип. Инде менә тарихка салганда мондый уен кораллары
бик киң кулланышлы, туйда гына түгел, мәҗлесләрдә генә түгел, менә күз алдына китерегез. Хәрби ул вакытларда менә янычарларның төрки хәрби ансамбльләре булган. Хәрбиләр сугышка барганда, сугыштан кайтканда шушы уен коралларын кулланалар. Шуңа күрә давыл уен коралы ул көчне аңлата, көч дигәнне аңлата. Чөнки дәүләтнең көчен күрсәтә торган уен коралы. Монда уен кораллары төрле тынлы уен кораллары белән кулланалар. Инде мондый традициялар бер кайда да китмәде. Без дә фестивальдә мондый уен коралларын күрдек. Урам буйлап йөреш дигән традиция бар. Һәрбер халык үзенең мәдәниятен, уен коралларын, киемнәрен күрсәтә. Менә шунда инде без төрле уен кораллары белән, бәрмә уен кораллары белән таныштык. Әйдәгез әле күз салып китик давылга. Ничек сезгә? Искиткеч көчле тавышлы. Аннан соң бар тагын бер уен коралы, бәрмә уен коралы. Ул шәддәф. Бу уен коралында урамнарда кулланалар. Гадәттәгечә музыканы берәү генә түгел, бер икәү я берничә була музыка уен коралы. Һәр вакытта музыкантлар уйный, һәм инде гадәттәгечә кызлар, хатын-кызлар, алар төрле хәрәкәтләр ясап, урам буенча хәрәкәт итәләр. Әйдәгез әле дәфнәдә карап китик. Менә шундый искитмәле кызык тамаша. Инде бу тамаша урамда, беренче көн урамда булса, икенче көн билгеле сәхнәдә һәрбер мәдәният үзенең йортын күрсәтә, шалашын, шатырын аша күрсәтә, ишендәге булган төрле фотосурәтләр, төрле ясалмалар, кул язмалар, ясалмалар күрсәтәләр. Без дә инде үзебезнең мәдәниятне Татарстан вәкилләре күрсәттек. Инде шушының белән без сәхифәбезне төгәлләрбез. Киләсе кызыклы очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.